Сынауларсыз тормыш түгел дип язган бүйек фәлсәфәче Сократ. Беренче җитди сынаулар быел абитуриентлар һәм мөгаллимнәр татып караячак. Эфирда белем дөньясы алдагы минутларда. Туры эфирда узган имтихан Татарстан студентлары белгечләрне нәрсә белән таң калдырган? Киләсе буынга васыят итеп 5нче сыйныф укучысы ничек 11 буын шәрәҗәсен төзи алган? Путин оныклары һәм Миңнехановның бала чагы. Интернетта тагын нинди кызыклы вакыйгалар булган? Киләсе атна күп кенә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен зур сынаулар атнасы булачак. Элек алар имтиханнарын тапшырып, чыгарылыш кичәләрендә күңел ачып, аннары гына документларын югары уку йортларына тапшырсалар, хәзер исә барысы да киресенчә булачак. Югары уку йортлары документларны кабул итә башлады инде. Тиздән Россия күләм чыгарылыш кичәсе дә узачак. Туры эфирда укучыларны танылган артистлар кутлаячак. Аннары исә 25 июльгә кадәр дәвам итәчәк имтиханнар чоры башланачак. Бу темалар хакында без киләсе чыгарышларда сөйләрбез. Шул ук арада Мөслим политехника колледжы студентларына имтиханнарны туры эфирда тапшырырга туры килде. Россия мәгърифәт министрлыгы WorldSkills Россия хәрәкәте белән берлектә онлайн марафон үткәрде. Илнең 13 төбәгеннән 15 колледжны тәмамлаучылар имтихан тапшыруның реаль процессында катнашты. Фәрхәт Вагызов бу тракторны үзенең 5 бармагы кебек белә, бик кадерле шул улаңа, хәтта күз йоммыйча да тимер атын сүтеп карар иде. Техниканың һәр өлеше аңа бик кадерле. Тимер атына бөтенләй башкача яратып карый бит ул. Яраткан шөгыльләрендә тагын да үсү өчен студентларга мөмкинчелекләр дә бихисап. Белемнәрен тагын да ныгыту максатыннан Сарман районының аграр колледжы техника паркында Мөслим политехник колледжы чыгарылыш укучылары демонстрацион имтихан тапшырдылар. Гади экзамен биргәндә инде без баш белән уйлап эш итәбез. Бу дәми экзамен вакытында практик эшләрен кулланабыз, техника көндәлеген тикшереп эш күрсәтәбез. Безне инде укытучыларыбыз экзаменнарга теге ныклап өйрәтәләр. Киләчәктә шушы эш белән районыма хезмәт итәргә итәчәкмен. Күптән түгел Россия мәгариф һәм фән министрлыгы WorldSkills хәрәкәте белән берлектә ачык демонстрацион имтиханнар көне кысаларында онлайн марафон үткәргән иде. Бу имтихан тапшыру процессының турыдан-туры трансляциясе илнең 13 төбәгеннән 15 колледжны кылышлады. Онлайн марафонда безнекеләр Татарстан Республикасында катнашты. Егетләр һич сынатмадылар, берсе дә төшеп калганнардан түгелләр. Процесска әзерләү инде балаларның әйтик башына трактор сәләтик 2нче курстан техник механиклардан 2нче курста инде чыга башлар шу безнең учебный базага бар ягына техниканы өйрәнәләр. Үзебезнең көчле мастерлар белән. Шуңа әйтәм бит нәтиҗәсе дә бик яхшы безнең студентларның. Гомумән соңгы елларда демонстрацион имтихан урта һөнәри белем бирү системасында актив популярлык казана. Ул студентның күнекмәләрен күрсәтә һәм осталыкларын ача ала. Мондый имтихан реаль җитештерүгә максималь якын булган шартларда студентның осталыгын турыдан-туры күзәтүдән гыйбарәт. Демонстрацион имтиханның үзгә яклары күп. Мәсәлән, гади имтихан тапшырганда студентлар профессиональ стандарт таләпләренә генә нигезләнеп эшләсә, демонстрацион имтихан исә программаларда яңа техниканы өйрәнү белән аерылып тора. Аларның барлык һөнәрләрен күреп оценка бирергә тырышабыз инде. Бер балны да кимәтергә тырышмыйбыз, алар ягынарак эшләргә тырышабыз, чөнки алар моннан нәрсәдер тагы өйрәнебрәк тә китәләр өстәмә. Алар таләп барын беләләр, укыганда ук инде. Сарман аграр колледжында демонстрацион имтихан тапшыру 16 майда башланып киткән. Алар һәр көнне 2 студентны кабул итәләр. 2 модульдән торган 3 сәгатьлек имтихан тапшыра алар. Экспертлар булып чит районнардан килгән укытучылар билгеләнә. Барысы да гадел. Шуңа күрә студентлар каушап калмасын өчен аларны ныклап әзерлиләр. Основной югары белем белән дигән сыман техник ягын яхшы өйрәнеп киләләр инде. Чит җиргә килгәч тоже читен бит инде. Алар 60 километр арагамында килеп бирәләр экзаменны. Чит җир әле өйрәнергә кирәк. Алар әйбәт бирәләр, каушап калмыйлар, техникаларны бөтенсен кабызып, көйләп, регулировать итеп куялар. Укуны тәмамлаганда студентларга демонстрацион имтиханнар нигезендә скилл паспорт дигән документ тапшырачаклар. Монда уларның хезмәте баллар нигезендә күрсәтеләчәк. Яхшы эшкә урнашуда да аның әһәмияте зур икән. Техниканы үзләштерү өчен студентларга гаять күп мөмкинлекләр биргән мондый сынау этаплары киләчәктә аларга үз юлларын табарга һичшиксез ярдәм итә.
Базарлы Матак мәктәбенең 5-нче сыйныф укучысы ата-бабаларына нинди сынаулар аша узарга туры килгәнен ачыклаган. Данил Әхлиуллин әтисе һәм әнисе ягыннан 11-нче буынга кадәр нәсел шәрәҗәсен төзегән. Үз хезмәтен ул татар телендә башкарган, матур дип бизәгән, шәрәҗәләр бәйгесенә юллаган һәм җиңгән. Күпме көч һәм вакыт түккән малай бу эшкә. Әлеге эш һәр өлкән кешенең дә кулыннан килми бит. Данилның ата-бабалары кемнәр булган? Үз тамырларын малай озак эзләгәнме? Бу хакта киләсе сюжетта. Без Әлки районы Базарлы Матак гомуми урта белем бирү мәктәбендә. Әлеге мәктәпнең 5-нче сыйныф укучысы Данил Әгълиуллин үзенең 11 буын нәсел шәҗәрәсен ясаган. Әлеге процесс ничек барган, бу идея малайга ничек килеп туган? Хәзер барысын да сезнең белән бергәләп белербез. Киттек! Данил Базарлы Матак гомуми урта белем бирү мәктәбенең алдынгы укучыларының берсе. Дәресләрдә һәр вакыт кызыксынып тыңлап утыра дигәннең турында укытучылары. Дәрес әзерләргә дә, буш вакытын күңелле һәм файдалы итеп үткәрергә дә өлгерә ул. Күптән түгел әби белән бабасының туган көннәренә нәрсә бүләк итәргә дип баш ватканда, Данил 2 дә уйламый әти-әнисенә «Әйдәгез нәсел шәҗәрәсе ясыйк» дия. Минем 7 буынна 7 бабай бар. Беренчесе Аид, икенчесе Вәзир, өченчесе Фәйзулла, дүртенчесе Ярулла, бишенчесе Әхлиулла, алтынчысы Гарифулла, җиденчесе Тахир, 8-нче Дамир и 9-нче Данил. Нәсел шәҗәрәсен ясауга Данил бик җаваплы караган. Ул инде күбесенчә үзенең яшьтәшләренең исемнәрен туплаган. Әхлиуллиннар гаиләсе бу эшкә ныклап алынгач, үзләре генә башкарып чыга алмаслар дип махсус белгечләргә мөрәҗәгать иткәннәр. Һәм хәтта нәсел китабында бастырып чыгарганнар. Әби-бабайларыбызның нәсел тамгасы булган, кемнеңдер көрәк формасында, кемнеңдер сәнәк формасында, кемнеңдер ике таяк формасында бик кызыклы туу турында таныклыкларыннан монда мәгълүматлар бирелгән, күрсәтелгән, үлү турында да метрикаларыннан күрсәтелгән инде. Данил бик тырыш егет, спорт белән шөгыльләнә, музыка мәктәбенә йөри, төрле кул эшләнмәләре ясарга ярата. Шул ук вакытта үзе бик тыйнак. Мин резьба по дереву кружогына йөрим. Без анда төрле әкиятләргә, төрле персонажлар ясыйбыз. Мәсәлән, Тукай әкиятләренә мин шүрәле ясадым. Буратино мультфильмына мин Буратино картинасын ясадым. Данилның иң яраткан шөгыле гармунда уйнау. Бу сәләт аңа буыннан буынга күчкән. Чөнки әтисе дә, бабалары да җирлекнең иң оста гармунчылары булып саналган. Данил да мәктәбендә баян түгәрәгенә бик яратып йөри. Үзенең аеруча яратып башкара торган көйләре дә бар. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Данил әле Әлки районы уздырган «Минем шәҗәрәм» конкурсында катнашып, 1-нче урынга лаек булды. Саф татарча матур бизәлешләр белән ясалган бу нәсел шәҗәрәсе чыннан да бик гаҗәеп килеп чыккан. Насколько я знаю Данила, это очень любознательный. Данил бик кызыксынучан, акыллы, сәләтле бала. Мин аның уңышларына бик сөенәм. Ул без дәресләрдә өйрәнгән идеяны күтәреп алды. Җәмгыять белеме дәресләрендә без гаиләне өйрәнү белән бик тыгыз шөгыльләндек. Һәм әлбәттә, шәҗәрә төзү серләрен өйрәнүгә дә бик күп тема багышладык. Данилның әби-бабасының юбилейларына әзерләнгән мондый шәп һәм истәлекле бүләккә бөтен кунаклар да таң калган. Ә иң мөһиме, әби белән бабай бик канәгать. Данилның хыялы тормышка ашкан. Бүгенге көндә әти-әниең ягыннан 11 буын нәселеңне белеп яшәү үзе бәхет бит. Чөнки ата-бабалы кеше нык тамырлы имән. Ике президентның Россия һәм Татарстан президентларының эчке серләре. Владимир Путин оныклары белән ничек аралаша? Рөстәм Миңнеханов Татарстанның кайсы почмагын сагынып кайта? Булар хакында Нияз Рахман. Алдагы минутларда аның традицион рубрикасы гадәттәгечә ул интернеттагы белем дөньясы һәм балачакның күңелле мизгелләре турында сөйләп үтәр. Сәлем дуслар, июнь тамамларга инде берничә көн кала. Димәк, җәйнең беренче ае да артта кала дигән сүз. Күпме көтәсең дә, уза да китә шул. Шуңа күрә вакытны заяга уздырмагыз, күбрәк урамда, саф һавада йөрегез, рәхәтләнеп ял итегез. Интернетта булган иң кызыклы яңалыкларны бары тик безнең сәхифәне карап та танышып була. Иң кызыклары хакында алга таба. Президентка шалтыратып буламы?
Әлбәттә, бары тик аның өчен Владимир Путинның оныгы булырга кирәк. Федераль каналларның берсендә чыккан әңгәмәләрендә ил башлыгы моны үзе раслый. Журналист оныкларыгыз Кремльгә шалтырата аламы дип сорый. Шалтыратып хәлне белеп торалар ди президент. Мы каждый раз, когда находимся в этом кабинете, видим, как вы выходите вот из этой вроде двери. А это что-то секретное, какое-то помещение? Нет, там столовая, комната отдыха. И еще один кабинет, где я работаю с документами. А можно увидеть, что там находится? Да, пожалуйста. Безнең президент та читтә калмый. Рөстәм Миңнеханов әле күптән түгел генә блогерлар белән очрашкан иде. Анда Татарстан тарихы дигән интернет проектны тәкъдим иттеләр. Әлбәттә, мондый очрашулар барышында төрле кызыклы сораулар да яңгырый. Президент үзенең балачагы хакында сөйли. Рөстәм Миңнеханов сүзләренә караганда, баланың нинди мәктәпкә баруы бик мөһим. Моннан тыш гаиләдә дә күп нәрсә тора. Әби миңа әти ничек тәрбияләгәнне, әнинең нинди хезмәт яратучан булганы хакында сөйли иде дип искә ала. Балачагында иң яраткан урыннары хакында да онытмады ул. Но вот это место, где в лесу мы родились, это, наверное, самое такое сказочное и неприятное место. К моему стыду, вопросы школы в нашем доме моя жена ведет. Мне очень стыдно, хотя я стараюсь появляться время от времени. Пермь егетләре кинода чугына түгел, рекордлар да куя. 22 яшьлек Денис Лихадев хакында ул 30 секунд эчендә 57 тапкыр үз гәүдәсен күтәрә. Икенче төрле дип әйткәндә, отжимание ясый. Бу Денисның беренче генә рекорды түгел икән. Узган елны ул мәсәлән скакалкада 2508 тапкыр сикереп, Россия рекордлар китабына керә. Менә бит нинди егетләр бар Пермьдә. Реальный пацаны кинофильм геройлары көнләшерлек. Егетләр генә түгел, кызлары да шок каттыра Пермьнең. Мисал өчен 6 яшьлек Даша Касумова «Ну погоди» мультфильмының дәвамына каршы имза җыя икән. Ул шәһәр кешеләренең фикерләрен сорап, аларны бергә туплап, Россия мәдәният министрлыгына кадәр җиткерергә уйлый. Шунда ки, әлеге легендар мультфильмның дәвамын төшерергә җыеналар. Ул 1969 елдагысына бөтенләй охшамаячак, бүре тәмәке тартуын ташлый һәм яңа геройлар да барлыкка килә. Барсук Тим, Кырпышу һәм Кыркаҗәсе Уля барлыкка килергә тиеш. Кыз әлбәттә исә бу яңа мультфильмның без яраткан «Ну погоди»га бернинди катнашы юк ди. Эх, сагынырбыз инде үзен. Ну, Заяц! Ну, Заяц! Ну, Заяц! Ну, погоди. Үзебезнең КАМАЗ автозаводы да балалардан башка булдыра алмый. Дөресрәге аларны кечкенәдән үк кызыксындыралар. Заводта КАМАЗ бук дигән проектны тормышка ашыралар. Дәрестә төрле сораулар бирелә. Мәсәлән, КАМАЗ символы булган аргамак нәрсә ул, ароматизатор нәрсә. Балаларның җаваплары шактый кызык килеп чыга. Кем белә, бәлки алар арасында булачак КАМАЗ төзүчеләре дә бардыр. Что такое амортизатор? Амортизатор. Я не помню. Я думаю, что это какая-то вещь, помогающая работать двигателю. Он нужен для того, чтобы наблюдать за запасом горючего, нет? Бүгенге менә шулар иде. Алга таба да безнең рубриканы карап һәм күзәтеп барыгыз. Очрашырбыз. Тапшырубызның кайбер сюжетларын күрми калсагыз, аларны социаль челтәрләрдә таба аласыз. Безнең рәсми аккаунтларыбыз барлыгын онытмагыз, комментарийлар калдырыгыз, темалар тәкъдим итегез. Киләсе чыгарышларда без бердәм дәүләт имтиханнары ничек узганы турында сөйләрбез. Сезнең өчен югары уку йортлары буенча навигатор булып алырбыз. Әлегә Сократ сүзләре белән сабуллашыйк. Дөньяны урыныннан күчерергә телисең икән, башта үзең селкенә башла. Бу фикергә өстәп әйтерлек сүзләр артык кебек. Киләсе очрашуларга кадәр.